Бүгінгі күнді шәһәрдә 16 йорт алды территориясында эш қойны. Түзікләндіру Салих Сайдашев урамының бірнеше йорт алдында Шлайукка Ленина Зиновьева, Пионер, Гоголь, Октябрь майданы түзішілер урамларында да бара. Йорт алларында әлігі вақытта ішілер тротуарлар, балалар һәм спорт майданчықлары урынлары түзу белән мәшгүл. Алда әйте бұзған ішілер башқарылғаннан соң ішіғ алларына асфальт салу башланашақ. Қой бір йорт аллары енді үзіншәлікілі түс алған, қойда тротуар, қойда балалар майданчығы урыны барысы да күзге көрініп үзгәре яңар. Хәтта кайбер балалар майданчыкларында уен комплексларда китереп урнаштырылган. Барлык түзекләндерү эшләрен Омега Куб профилле төзү компаниясы башкара. Фәнзия Шәмсетдинова 23-нче ай йортында 2000-нче елдан бирле яши. Аның сүзләренчә, ишегалларын яңартуны ул фатир тәрәзәсеннән карап торырга ярата. Башта ук аны ясап булмады микән дигән уй туа баштаймын. Бәлки мөмкинлекләре булмагандыр ул бөтендә ярлырак вакытта салынган йортлар безнең бу микрорайон. Мына йөрергә юлларны рәтләүләре бик күңелгә шатлык тудыра. Балалар каян йөрергә белми интегәләр, машиналар йөри, балалар йөри, үзебез шунда буталадырык, безнең ишек алды бигрәк бернинди тротуарсыз иде. Хәзер инде менә балалар мәйданчыгында шундый матурлап ясап маташалар, анда әле бер рәхмәт төшкүресе ясалган жирине үзеннән алып чәчкәндер димен үлән чәчкән. Әгәр шунсын да эшләп бетерәлсәк, ишек алды искиткеч матур буласы. 27-нче микрорайон тулы бер төзү мәйданына әверелгән. Биредә ишек алларыннан кала параллель рәвештә парк төзү эшләре дә башкарыла. Шәһәрдәге иң зур йортларның берсе булган Салих Сайдашев урамындагы 23-нче санлы йорт алдында да кызу эш бара. Биредә тротуарлар, уен һәм спорт мәйданчыклары күзгә күренеп калкып чыккан. Әлеге йорт алды мәйданының төзекләндерүен йортта яшәүчеләр түземсезлек белән көткән. Ну, преображаемся мы в двор, преображается, вот будет тут детская площадка, парк, тротуарчики будут, будет красота, так что радуйтесь и живите. Когда работают рабочие, пожалуйста, не ставьте машины на их проходах, они очень даже сильно время теряют и мучаются, и злятся, конечно, на нас. Эшчеләр сүзләренчә, быел эшләргә көн оралаш яуып торган яңгырлар да комачаулый. Графиктан 15-20 көнгә соңлап башкарабыз эшләрне, ди алар. Айгөл Хөсәйнова, Артем Артемьев, Баулы телевидениесе.